Яңырақ кына намазга бастым, әлхамдулилlah, шүкүр. Без сезне котлайбыз. Алла Таала күпме гомер биргән, һуңгы көнебезгә тиклем намазда булырга насип итсен. Без сезнең өчен шатбыз. Ошо һорау бурсый. Уитр намазында укыла торган кунут дугаһын яттан әлеге мәлдә белмәйм. Уны китапка карап укыһаң буламы намаз вакытында? Намаз укыган урынымның янына ултыргыс өстенә китапты һалам да, 3-нче рәкъәттә Фатиханан һуң тәкбир әйтеп, үрелеп, китапты кулыма алам. Кунут дугаһын укыр өчен. Һуңнан кире ултыргыска һалам да китапты рукугка китәм. Дөрес эшләймме? Намазым булмаймы икән? Бәлки кунут дугаһын ятлаганга тиклем икенче берәй дуга укып торыргалыр. Раббана дугаһын 3 мәртәбә укыһаң, була кунут дугаһы урына дип әйткән ине бер инәй, һездән ишетәһем килә дигәндәр. Беренчедән, уитр намазы Ханафи мәзһәбенә күрә ваҗиб. Хатта китаптарда уитр ваҗиб дип килә бит инде. Татарча, башкортча язылган китаптарда уитр ваҗиб дип языла бит. Шулай ук уитр намазында укыла торган кунут дугаһы ла ваҗиб. Уны укымай калдырырга ярамай. Икенче мәзһәпләрдә уитрды сөннәт намаз диләр, һәм икенче мәзһәпләрдә әгәр кеше кунутты укымаһа, уның уитр намазы дөрес була. Укымаһа ла була инде. Уитрда кунут дугаһын әгәр Ханафи мәзһәбе буенча түгел, башка галимнәрнең фәтваларына таянһа кеше. Ханафи мәзһәбендә әйттек бит инде, уитр намазы ваҗиб һәм кунут та ваҗиб. Һезнең осракта, әгәр һез яттан белмәйһегез икән, ошо кунут дугаһын нимә эшләргә? Бында һезгә кәңәш биргәндәр, ысынлап та, әгәр кеше ошо озын кунут урынына Аллаһумма гфирли, Аллаһумма гфирли, Аллаһумма гфирли дип 3 тапкыр әйтһә, шул мөмкин. Эй Аллаһ, мине гафу ит дип әйтһә, 3 сүз бит инде, бит ятлау кыен түгел. Әгәр кунутты яттан белмәһегез икән, ошо кыска гына дуганы ятлап алыгыз, аста язып куйырбыз. Шулай, азак өйрәнеп алгасыгыз, теге озын Ханафи мәзһәбе буенча кунутты укырһыгыз. Булай теге китапка үрелеп, китапты асып, табып, күп хәрәкәттәр эшләү бик үк яхшы түгел. Намаз бозылмаһа ла барыбер савабы кәмей. Күп хәрәкәт эшләмәскә кушылган бит инде намаз вакытында. Шуга әгәр шундый еңел генә мөмкинчелек бар икән, озын кунут дугаһын икенче дуга менән алмаштыруга һезгә ызаларга кирәкмәй. Шулай, кыскасы.